Теләпән авыл клубы алдында Бөек Җиңүнең 76 еллыгына багышланган хәрби-патриотик чара узды. Чарада муниципаль район хакимияте башлыгы урынбасары Рамил Хайретдинов, авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Айрат Баһауов, крестьян-фермер хуҗалыгы җитәкчесе Альберт Рамазанов, Берег муниципаль берәмлегенең Идел буе филиалы җитәкчесе Алексей Путылин катнашты. Бүген шундый мероприятие үткәргән булдык. Теләпән авылында шушы сугышлар алда көндә булмасын дип, балалар шуны күрсен, историяны белергә язсын, кемнең историяны белмәгән алда тормыш будущее юк диләр бит урыслар. Шуңа инде менә памятник алдында торабыз монда. Моны без онытырга ярамый, беркайчан да. Безнең картәйләр, минекеләр инде 32 яшында, 30 яшында мәрхүм булганнар сугышка китеп, әтәйләр, әтәйсез без картәйтсез үстек инде. Шуңа мондай илләр тыныч булсын. Шуны әйтәсе килә, шуны менә исәпкә алып, тынычлыкның кадерен беләйек дип, шунда җыелып, яшьләргә, балаларга аңлатып, шундый мероприятие үткәргән булган идек. Әлеге акция кысаларында күчмә күргәзмә һәм Бөек Ватан сугышы чорындагы суык коралларын күрсәтү оештырылды. Мы сегодняшнюю выставку назовем «Оружие Победы. Эхо войны». И наша стрельба, которую мы будем показывать из этого охолощенного оружия, скажем, оно уже не боевое, мы его вывели из боевого, но он стреляет тем же холостым патроном, оно прошло всю войну, это оружие за исключением двух. Вот. Это оружие оригинальное, очень дорогое, поэтому я буду за правильный ответ, кто правильно ответит, мальчишки, девчонки будут выходить. И мы будем давать церемониальный салют в честь воинов, победителей и тех земляков ваших, которые вот сзади на табличке высечены вечными именами за их победу, за наше мирное небо, за то, что мы стоим здесь в прекрасном ДК на улице села Телепаново и видя вас счастливых и довольных. Вы правильно сказали, что не дай Бог, чтобы не было войны. Воздух, воздух. И поехали. За барабан держись. Потом стреляешь. Еще раз. Самар өлкәсеннән килгән күргәзмә укучыларда зур тәэсир калдырды. Анда Бөек Ватан сугышы чорындагы хәрби техника, кирәк-яраклар, корал үрнәкләре тәкъдим ителде.